Бу малайлар кызларны физик мөмкинлекләре шикле балалар дип әйтеп булмый, кулларына кәшәкә тотып, курыкмыйча боз өстендә җилдерәләр. Күптән түгел әлеге балалар өчен яшьлек без сараенда хоккей төркеме ачылды. Алар белән тәҗрибәле тренерлар шөгыльләнә. Сначала даже кто-то в заборке держаться не мог. Страх льда, он очень большой эффект дает. Поэтому постарались как-то родители, с помощью родителей, потихоньку, значит, мы все-таки добились того, что сегодня почти 60% из них уже катаются. Без сарайында адаптив хоккей командасы оештырылуын күп әтиәниләр хуплап ала. Атнага 2 тапкыр бик теләп балаларын йөртәләр. 10 яшьлек Тимур Тимофеев та җитди диагноз булуына карамастан боздан куркып калмаган. Безнең ише балаларны алар инде сау сәламәт түгел дип нитәбез инде әзрәк кенә, конечно. Ограничениялары бар. Но аларны кырыйда калдырмаган өчен, барыбер бөтенесен бер тигез күргән өчен бик зур рәхмәт. Безнең өчен оештырдылар хоккей командасы быел. Менә без язылдык йөрибез. Инвалидлар декадасы кысаларында үзара хоккей уены оештырылды. Чарада район җитәкчелеге дә катнашты. Район башлыгы орынбасары Петр Уразайкин яшь хоккейчыларга зур уңышлар теләде. Республикада физик мөмкинлекләре шикләнгән балалар арасында 4 адаптив хоккей командасы булдырылган. Зей хоккейчылары 10 ноябрьдә исә Башкалада узачак Бөтен Россия турнирында көч сынашачак. Адилә Борханова, Александр Тимофеев, Максим Майоров, Зей хәбәрләре.